Икенчедән, моны башкорт кызлары башка милләткә китә дибез. Нимә өчен китә алар? Димәк, буның төбендә ниндәйдер бер хикмәт бар аларның киткәнендә. Башкорт егетләре үзегезне яхшы яктан күрһәтегез. Башкорт кызлары һезгә гыйшык булырлык итеп. Өсте башыгызны алмаштырыгыз, әзрәк хәзерге заманса әйткәндә, менә имиджыгызны үзгәртегез дип. Юнсып йөрмәгез. Өсте башыгыз матур булһын, күркәм булһын, киемнәрегез таза булһын. Bütün аяк киемнәрегез яхшы булһын. Bütün яктан яхшы булыгыз, күркәм булыгыз бит. Һезгә карап, һезгә гыйшык булырлык булһын кызлар. Башка кешегә гыйшык булырлык булмаһын. Мин аны нимәгә әйтәм? Безнең башкорт халкында нинди генә авылларда кайда гына йөрһәң дә бит, менә ошу мәсьәлә беренче тора. Үзләре карамайлар. Үзләре карамайлар. Үзеңдә үзең карамагас, һиңа кем караһын? Һиңа беркем дә карамай. Һәм аның турында күпме һөйләшкәнебез булды. Егетләр, тик ятмагыз. Һезгә беркем дә китереп бирмәй өегезгә. Өегезгә китереп бирмәй. Өйләнәм дигән кеше эзләй, таба, бөтен җирдә йөрий бит. Мәсәлән, әйтәйек, бер районда гына карай да, шунда сестра бармы, монда сестра бармы диләр дә, брат, менә сестра нужен, помоги диләр дә, бетте. Вәссәлам. Ул егетләргә кем китереп кызын бирергә тиеш? Етәкләп китереп бирәме кызы, атаһымы, туганымы? Менә ошоны ал дип. Ул малмы ни ул? Малдыла эзләп килеп алалар. Малдыла эзләп килеп алалар, карап алалар, һөйләшеп алалар. Ул һин өйләнергә тиеш кеше ни бит? Нишәп ул кеше һиңа етәкләп апарып бирһенме ни? Ул алай булмай бит, субханалла, булмай алай. Ир егет үзе йөрергә тиеш, үзе хәстәрләргә тиеш, гизеп йөрергә тиеш, бөтен Башкортстанда йөрергә тиеш, Башкортстанда булмаһа башка ердә йөрергә тиеш, башка ердә булмаһа сетелгә барырга тиеш. Берәйгә сетелдә башкорт кызы бар икән дип ишеткән икәнсез, барыгыз, алып кайтыгыз. Ятмагыз йоклап. Күп нәмәләр үзегез гаепле. Үзегез гаепле күп нәмәләр. Шуннан тәрбия бирмәү сәбәпле. Менә шул кызларның да атасыһы гаиләлә тәрбия бирмәйләр, һәм егетләрнең дә тәрбияһе юк. Ике якта ла шул ук хәл. Урамда үсеп, урам тәрбияһе алып, әдәп юк, әхлак юк, бер-береңә хөрмәт юк, ни юк. Шуннан нимәләр талап итәләр? Нимәләр кирәк? Яхшы нимә кирәк? Менә шул һөземтәләй бит. Хатын-кызлар ирләрне хөрмәт итмәй, ирләр хатын-кызларны хөрмәт итмәй, бер-беренең атасыларын хөрмәт итмәй, тәрбия алмаган аркаһында. Әгәр ул кыз баланы ла тәрбияләһәләр баласактан, егетне лә тәрбияләр баласактан бит. Нисек булырга, нишәргә, үзебезнең халыкны хөрмәт итәргә, үзебезнең халыкка кияүгә сыгырга, үзебезнең халыктан өйләнергә, менә ошо әлеге вакытта килеп сыккан мәсьәләләр булмас ине. Бәлки еңелрәк булыр ине ул мәсьәләләр. Кыска гына әйтә торган ни ошо, ләкин буның турында бик күп нәмәләр һөйләшергә, бик күп нәмәләр әйтергә була.